صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле видео тапшыру караучылар. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил газим. Аллахумма салли ва саллим галя набиина Мухаммад. Бүген без сезгә ноябрь аеның видео журналын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз, алдагы берничә минутта. Яңа Чашкап авылында дога бәйгесе. Буа мөхтәсибәтендә Казан кунагы. Адаф Толымбайда әниләр бәйрәме. Хәзрәтләр җыелышы. Мәдрәсәдә Татар конгрессы делегация вәкилләре. Хаҗиләр мәчетендә чара. على طه رسول الله صلاة الله. 4 ноябрь Яңа Чашкап авылы мәдәният йортында Коръән укып дога кылам бәйгесе үткәрелде. Ак калфаклылар Хөрия Җиһаншина һәм авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре оештырды аны. Яңа Чашкап һәм күрше авыллардан барысы 20ләп бала катнашты. Чарада Буа мөхтәсибәтеннән Абу Ханифә мәчете имам хатибы Шамил хәзрәт Валиуллин, авыл мәхәлләсе имамы Насих хәзрәт Шарафетдинов, Рәис абый Нагыймуллин, Гөлшат апа Каюмова, Гөлнира апа Нагыймуллина һәм Венера Сәлахова жюри төркемендә булып бәя бирделәр. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Исәнмесез, хөрмәтле дин кардәшләрем. Апалар, абыйлар, энеләр, сеңелләр. Коръән укып дога кылам дип исемләнгән бәйгебезне башлап җибәрергә рөхсәт итегез. Бүген менә бик зур бәйрәм, чыннан да менә без киләчәк буынга дога кылып, Коръән укып дога кылырга дигән шундый бәйгедә катнашырга килдек, җыелдык. Әле тагын да килүчеләр булыр иншалла. Бер бәйге дип атыйбыз гына, балалар, куркып калмагыз. Аның исеме генә бәйге. Хәлдән килгәнчә шулай укыйбыз, матур итеп дога кылабыз. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Раббым, укыганда бәндәчелек белән киткән хаталарымны төзәтеп кабул ит. Әти-әниләребезне, үзебезне, әби-бабайларыбызны, ир һәм кыз туганнарыбызны, тирә күршеләребезнең гөнаһларын гафу итсәң иде. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Дөньялар тыныч булып, сугышта әйләнеп кайткан абыйларыбыз исән-сау әйләнеп кайтып, гаиләләре шатландырсыннар иде. Һәм инде белем алу яшьтән булган барыбыз да беләбез, сезнең хәлдән килә, мәдрәсә ачык, һәрберебезгә дә килергә кирәк. Белемне өйдә генә өйрәнеп булмый, үзең генә өйрәнеп булмый аның. Аның кешесе кирәк, хуҗасы кирәк, урыны кирәк. Кабул була торган догаларны өйрәнергә тырышабыз. Ә хәзер инде бәйгебез менә иң кызыклы өлеше. Ул бит инде кая гына катнашсаң да, бераз булса да, нинди урын алдым икән, нинди бүләк булыр икән дип утырабыз инде балачактан шулай. Ә хәзер сүзне Нәсих хәзрәткә бирәбезме? Алдагы көндә дә шушы Коръәнне, доганы без үзебезнең күңелдән төшерергә тиеш. Әлбәттә, бик авыр булды. Без инде үзебезнең фикерләребез белән шушындый фикергә килдек. Иң беренче урын Коръән Кәрим белән бүләкләнә. Барыбызның алдында да, барыбыз да күреп торгандыр. Солтанова Адилә. Хәзер шунда Нәсих абзый алкышсыз. Шулай бала барабыз, я? Бала ир балалар арасында шулай ук Коръән белән бүләк. Ир балалар арасында Коръән тәфсир белән һәм грамота белән бүләкләнә Бикмуллин Раян. Амин, шулай булсын. Коръәндә тәфсирне белән Хәдисләр җыентыгы һәм мактау кәгазе. Үзенең уку белән дә, без дога кылу белән дә безнең күңелләребезне җилкетте Шарафетдинов Илназ. Гыйбадәт Исламия, Мактау грамотасы һәм бераз генә бераз күчтәнәч. Шулай ук Гыйбадәт Исламия китабы һәм мактау кәгазе һәм бераз генә Болары бераз аерылыбрак тора, ләкин барыгыз да бик әйбәт әзерләнгән. Рәхмәт, менә катнаштыгыз, Аллаһның рәхмәте булсын. Безгә әзрәк дип китабы гына әзрәк, ә бөтен бүләкләре калганнары барсы да тигез. Чара азагында ир малайлар олы абыйлары белән мәчеткә җомга намазына керсә, кыз балалар исә мәдрәсәдә апалар белән бергәләп җомга намазына кушылды. Яңа Чәчкаб авыл җирлегендә әлеге төр дини чаралар еш була. Балалар җәйге ял чорында да мәдрәсәгә килеп дин сабаклары, төрле догалар укырга өйрәнә. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган иде. على طه رسول الله صلاة الله 10 ноябрь сәяси фәннәр кандидаты, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Ислам тикшеренүләре үзәге директоры Фәик улы Ренат әфәнде Патеев Буа район имамнарына Исламдагы агымнар исемле лекциясен укыды. Когда вы хазратами будете, вот я вас прошу, к вам будут часто приходить люди, когда? Когда у него убирают близких. Вы вот, понимаете, у вас будет доступ к уязвимым людям вот на тот момент, к самым уязвимым людям, которому то, что вы скажете в ее словах, тому он и поверит. Поэтому, вот это на самом деле, вот вы многие еще молодые точно этого не понимают, хазраты постарше тоже, наверное, понимают. Вопрос не в том, что там мусульмане или их идеология какая-то вот не такая и так далее. Вопрос в том, что мусульмане оказались вот в жерновах вот этой глобализации, изменений, да, там. И эти сообщества очень быстро и преобразуются из традиционных в современные. И это вот эти трансформации, они становятся основой того, что происходят какие-то вещи. И на самом деле, вот, ну, не стоит воспринимать так, что вот это только с мусульманами. Вот в принципе есть книга Карен Армстронг «Битва за Бога. История фундаментализма», вот такая, правда, она толстенная, но она очень хорошо показывает, как вот эти идеи такие радикальные, фундаменталистские, они во всех традициях были. على طه رسول الله صلاة الله 22 ноябрь Адав Толымбай авылы мәчетендә Җәннәт аналарның аяк астында дип исемләнгән мәҗлес узды. Бу бәйрәм Гөлсинә ханым Мөлекова һәм аның укучылары тарафыннан әзерләнгән иде. Кунак булып Түбән Наратбаш авылыннан үзенең шәкертләре белән Гөлгенә абыстай Салахова һәм буалылар да килгән иде. Мәҗлесне имам Ленард хәзрәт азан белән башлады. Коръән укып дәвам итте. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлиф лам мим. Заликал китабу ла райба фих. Һудәл лил-муттакин. Берәм шушы үзеңнең ризалыгың өчен укыган Ясин сүрәсен кәламе шәрифләренең булган хата кимчелекләрен гафу иткән хәлдә кабул кылсаң иде, инде әзер савап белән иң элек Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Амин. Сүз хөрмәтле хатын-кызларга бирелде. Алар берсеннән-берсе матур чыгышлар ясадылар. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, азиз дин кардәшләр, әниләр, бүген бигрәк тә әниләр, мөслимәләр безнең. Менә сезне барыгызны да шушы әниләр көне белән тәбрик итәм. Исәнлек, саулык, гаилә иминлеге, бәхет, сәгадәт, тормышларга бәрәкәт, бәла казасыз, балалар хәсрәте булмасын, Раббым Алла. Барыгызга да исәнлек, иминлек теләп калам. Алдагы көннәрдә дә шундый матур очрашулар булып, шулай матур-матур кичәләрдә очрашырга насыйп булсын, шатлыклы мәҗлесләрдә очрашырга насыйп булсын. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм дә әйткән: әгәр Аллаһының ризалыгын аласың килсә, әниеңнең ризалыгын ал дигән. Менә, әгәр дә Аллаһның ризалыгын аласың килсә, әниләрнең ризалыгын алырга кирәк. Аналарга булган кадер-хөрмәт турында күп аятларда килә. Аналарның бөеклеге, сабырлыгы, түземлелеге, киң күңеллелеге, олы йөрәклелеге турында безнең язучыларыбыз да зур романнар, хикәяләр, повестьлар язды. Ә шагыйрьләр әниләр турында шигырьләр язып, аны композиторларыбыз көйгә салды. Һәм дә менә Динә апаның бер куплет шигырен әйтәсем килә. Әнкәйләрнең хәлен без бит бары үзебез әни булгач кына аңлыйбыз. Соңга калып кына аңлыйбыз да, тик кайтара гына алмыйбыз менә әниләрне. Ислам динендә әни хакы иң зур хаклардан. Аның турында Изге Коръәнебездә аятлар бар. Раббыбыз Аллаһы Тәгалә без бәндәләренә болай эндәшә, Әй бәндә! Синең Раббың кушты, Аллаһыдан башка бернәрсәгә табынмауны һәм әти-әниеңә изгелек итүне. Әниеңә карата мөнәсәбәтең нинди булса, асылың да шундый, рухи дөньяң да, тәрбияң дә шундый булыр дигән бик каты матур җөмләләр, җәмәгать. Чынлап та, без әниләргә нинди карашта, һәм дә безнең рухи нәрсәбез дә, дөньябыз да, тәрбиябез дә шундый булыр дигән бик дөрес җөмләләр. Әнәс ибн Мәликтән килгән риваять ителгән инде, Аллаһ Тәгалә риза булсын анардан, Пәйгамбәребезнең улы Ибраһимнең сет анасы Сәләмә әйтә дир. Пәйгамбәребезнең улы Ибраһим була бит инде, Ибраһимнең сет әнисе Сәләмә исемле була. Шул Сәләмә Пәйгамбәребездән сорый икән, Я Аллаһының илчесе, син бар бар яхшы хәбәрләрне ир-атларга җиткерәсең, ә хатын-кызларга берни дә әйтмисең, дигән. Пәйгамбәребез әйткән инде, моның турында сорарга ахирәтләрең этәрдеме, дигән. Әйе, дигән Сәләмә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Берегез йөкле булып, ире аңардан риза булса, ул ураза тоткан һәм намаз укыган, дога кылган кеше кебек сәвап алыр, дигән. Пәйгамбәребезнең хәдисләре бу. Аннан соң, баласын тапканда, аның нинди юанычлы бүләкләргә лаек булуы җирдәге бер кешегә дә, күктәгеләргә дә билгеле түгел, дигән. Безнең әле. Бисмилләһи эшнең башы, бисмилләһи күңел хушы, бисмилләһи иман нуры, әйтегез лә сезләр аны. Өйлә намазын укыгач, бәйрәм мул әзерләнгән табын артына күчте. Шушы мәҗлесне оештыручы Гөлсинә ханым Мөлекова һәм аңа ярдәм итүчеләргә Аллаһның рәхмәтләре яусын, йөргән юллары уң булсын. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган иде. Аля Таһа Расулилла салатулла. 24 нче ноябрь мәдрәсәбездә авыл һәм район имамнарының җыелышы булып узды. Җыелышны Фәим хәзрәт Сөләйманов Коръән уку белән башлап җибәрде. Имам-мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хасанов мобилизациягә һәм мәдрәсәгә акча җыюда катнашкан һәрбер имамга үзенең рәхмәтләрен белдерде. Кышкы ял көннәрендә балаларны җыеп, укытырга боерды. Шулай ук касса, отчет эшләрен дә тәртиптә тотуны искәртте. Аля Таһа Расулилла салатулла. Бөтендөнья татар конгрессының вәкилләре мәдрәсәгә кунакка килделәр. Бөтендөнья татар конгрессының Казан шәһәренең иҗтимагый рәвештә эшли торган бүлек җитәкчесе, танылган хәйрияче Фәрит хаҗи Мифтахов делегациясе белән Ульян шәһәреннән кайту юлында Буа мәдрәсәсенә туктады. Кунаклар арасында иҗат әһелләре, татар зыялылары, имамнар, мәшһүр татар җырчысы, танылган мөгаллим, Татарстанның халык артисты Миңгел ага Галиев та бар иде. Алар дини уку йорты һәм аның музее эшчәнлеге белән танышты, хатирәләре белән бүлештеләр. Мин Галәметдинова Рәмзия Дәүләт кызы, Бөтендөнья татар конгрессының рәисе урынбасары булам. Без монда бүген экскурсиядә. Ульяновскидан кайтып килешли. Без менә монда мәчетнең музеен карарга кердек, мәдрәсәне карарга кердек. Бик кызыксынып, бик матур тарихи мәдрәсә. Шуңа күрә бик шатбыз. Без әле күбебез монда беренче тапкыр. Менә монда шәкертләр дә бар, алар белән дә сөйләштек. Бик күп төбәкләрдән килгән, бик матур, яхшы кәеф белән рухланып кайтып киләбез. Беренчедән, бу районы белән мин бик таныш, чөнки минем бергә теге ничәдә армиядә хезмәт иткән дусларым шушы Буадан булдылар. Фәргать исемле егет, теге Наратлы авылы, авылы. Аннан соң мин беләм инде, теге нидән. Шушы күпме, моннан күп вакытлар элек Буа үзәк булып торган мәдрәсәләр шушы дин әһелләре буенча. Шуңа күрә ул тарихта шушы ни белән үзебез милләтне саклау, яклау буенча туган без бүген әгәр дә сөйләшәбез икән, туган телне, милләтебезне саклыйбыз һәм бөтен дөнья халыкларын дус яшәтү өчен бөтен көчебезне куябыз дип үзебезнең яктан дигән вакытта. Шушы тарихта Буа үзенең күренекле урын тота. Шуңа күрә менә без бүген монда шәкертләр белән очраштык. Аның менә шушы мәдрәсәнең, мәдрәсә белән очраштык һәм һәм менә мондагы мәчетнең тышын караганда, бөтен рәсеменә карап, гаять бит ә нинди архитектура, никадәр вот ничектер җанга җылылык бирә торган төзелеш. Бар менә даже менә бу кергәнче үк, мәчеткә кергәнче үк, я бу мәдрәсәгә кергәнче үк, тыштан караганда, караганда ничектер күңелгә җылы булып китә. Менә И мөэмин кол гафил булма, Фарыз сөннәт гамәл куйма, Ике каш арасы тик күз, Үлемеңне һич онытма. Карап йөрим кара җиргә, Керермен дип ялгыз гүргә, Салих коллар арасыннан Урын бир, Ходаем, безгә. Әгузе белән бисмиллаһы һәр китапларның башында исеңдә тот гафил булма шуларны үтә барысын да. Аля Таһа Расулилла салатулла. 29 ноябрь Хаҗиләр мәчетендә Әниләр көне уңаеннан бәйрәм чарасы оештырылды. 29 ноябрь Хаҗиләр мәчетендә Әниләр көне уңаеннан бәйрәм чарасы уздырылды. Район имам-мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хасанов авыл-шәһәрләрдән килгән әби-апаларны, остабикәләрне бәйрәм белән котлап, вәгазь сөйләде. Әлхәмдүлилләһ, инде без барыбыз да да беләбез инде мөн шушы әниләрнен хакларын, әниләрнен хакы нинди икәнлеген дин исламыбызда. Искә генә төшереп алам, Фәзәккир фә иннә зикра тәнфәүл мөэминин, Искә төшерегез, шушы искә төшерү ул мөэминнәргә файдалыдыр, ди. Шуңа күрә инде мәшһүр булган хәдистән башлап җибәрик, Пәйгамбәрбез салләллаһу алейһи вә сәлләмнән сорагач, Ин хәерле кеше кем ул? дип сорыйлар. Кайвакыт балаларыбыздан да сорап алабыз бит, кемне күбрәк яратасың, әтинеме, әнинеме? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән дә сорагач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кемне күбрәк ярата, яратырга кирәк дигәч, иң беренче, әлбәттә, Аллаһ субханаһу ва тәгаләне. Икенчедән, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмне. Һәм менә шушы хадиснең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, иң беренче тагын әнине яратырга дип әйтә. Тагын сорыйлар, аннан соң кемне? Пәйгамбәрбез икенче мәртәбә әнине дип әйтә. Тагын сорагач, өченче мәртәбә әнине дигәч, дүртенче мәртәбә аннан соң гына әти диләр. Мөслимәләр рәисе Нәзимә ханым Сөләйманова котлауларга кушылды, кунакларга сүз бирде. Авыл остабикәләре, аларның шәкертләре рәхмәтләр әйтеп, шигырьләр сөйләп, мөнәҗәтләр әйттеләр. Нәзимә ханым районыбызда ислам дине үсешенә көч куючыларның, мөхтәсиб дәрәҗәсенә җитәрлек итеп тәрбияләп, Илмир хәзрәт Хасановны үстерүче Рузалия ханыма, Шамил хәзрәт Вәлиуллины күп авырлыклар аша үтеп, имам булырлык итеп тәрбияләүче Миңнеруза ханыма рәхмәт хатлары тапшырды. Гомер буе ак әбиләр булып яшәгез, дип, иңнәренә ак ефәк шәл япты. Бәйрәм мул әзерләнгән чәй табыны артында үтте. Соңыннан сугышлар туктасын, балалар кайгы-хәсрәте күрергә язмасын дип, догалар кылынды. Кунаклар Нәзимә ханыма, әзерләүчеләргә рәхмәтләр әйтеп таралдылар. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган иде. Аля Таһа Расулилла салатулла. Шуның белән эфирыбыз ахырына якынлашты. Студиядә сезнең белән мин, Лилия Вәлиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле дин кардәшләр. Салатулла, сәламулла, аля Таһа Расулилла. Салатулла, сәламулла, аля Ясин хабибилла.